Хәерле кич, кадерле тамашачылар. Минем исемем Айдар, мен Ульян өлкәсеннән булам. Бүген без җыелдык менә шундый матур урында, Штаб Татар дип атала ул. Һәм бүген кыскача гына кешеләрдән берәр сораулар сорап йөрербез. Хәерле кич, ничек исемегез? Хәерле кич, минем исемем Разилә. Бик матур исем. Һәм Разилә, шундый сорау, яратасызмы сез кышны? Мин кышны бик яратам. Әйе, шәп. Һәм нәрсә өчен яратасыз? Чөнки кыш көне балык табигать бик матур була, бөтенчедә ап-ак кар ява. Һәм әлбәттә кышкы төрле спорт уеннары, ул да булса чаңгы, конькида шу, барысы да бик күңелле, бик рәхәт. Шуңа күрә кышны мин бик яратам. Хәерле кич, исемегез ничек? Хәерле кич, исемем Рафил. Шәп, Рафил, кайсы яклардан сез? Мин үзем Мәскәүдә туып үскән, әнием Нижегородский областьтан, әтием Казаннан. Шулай дип әйтим. Яхшы, кызыклы ул. Һәм шундый сорау инде бездә. Нәрсә кызыклы сездә кышын булды? Ни дип әйтим, кызыкны белмим нәрсә, хәтеремдә бер нәрсә юк. Ләкин яңа елны үткәрдем. Шул турында бер сүз әйтә алам. Яңа елны үткәрдем авылда, рәхәтләнеп. Кар күрдем, Аллага шөкер, Мәскәүдә быел аз булды. Әйе, килешәм. Шул менә кызык иде минем өчен, авылдагы кар күрү. Мунчада чабынып карга сикердеңме? Карга сикергә хәл килмәде. Ләкин мунчага кирдем, мунчада чабындым рәхәтләнеп. Булды. Шулай яңа ел үткәрдем. Яңа ел празднигым дим инде. Бәйрәмен. Бәйрәмен, әйе, рәхмәт. Яхшы, рәхмәт, Рафил. Хәерле кич, минем исемем Энҗе. Инде матур исем. Һәм дә инде сорагым килә, кайсы яклардан син? Мин Ютазы районыннан килгән идем. Ә ул кая? Татарстан, Башкортстан? Бу Татарстан. Гафу итегез, мин белмим. Һәм инде Энҗе, шундый матур сүз. Әле бит кыш. Качан кичен чыгасың да кар Энҗе кебек ялтырый. Һәм уйлыйм инде бу синең тема дип кыш. Һәм сорауны шунардан башлыйм. Ничек яңа елны каршы алдың? Минем яңа ел иде. Булды гаиләм белән. Миңа бик ошады, рәхәтләнеп ял иттем. Шәп. Гаиләңдә инде нидер активностьлар да булгандыр. Кайда чыккансыздыр бергә, яки кыш уеннары, яки анда чыршы тирәсендә уеннар булгандыр. Нәрсә дә сөйлә шуның турында. Юк, мин авылда булган идем, таудан яшәдем. Апайымнар белән уйнадым, рәхәтләнеп гаилә белән утырдык. Шәп, алай инде синдә күбрәк булгандыр, кунаклар йөрү авылда. Әйе, безнең авыл бу бик зур гаилә. Һәр дусларга кирдем. Бу яңа елда. Һәр көн яңа кунак булган. Сәмс, минем исемем Камил. Шәп, һәм шундый сорау. Яратасызмы сез кышны? Әйе, мен кышны бик яратам. Шәп, сез үзегез Мәскәүдәнме? Юк, мен Татарстандан. О, миндә шундый сорау бар. Ә кая кыш сезгә күңелрәк? Мәскәүдә яки инде туган өйдә? Туган өйдә инде күңелрәк, ул бергә кышны туганнар белән каршыларга бик күңелле була. Һәм Татарстанда авылда булганда мин чаңгыда шуа алам. К примеру. Чаңгыны бездә яратабыз. Урманда шуасынмы? Әйе. Анарсын бүре тавышы ишеткәч чабасың аннан. Тагын да тизрәк, шулаймы? Әйе. Зилә, хәерле кич. Кайсы яклардан син, Зилә? Мин Яршалыдан. Чын татар якларыннан. Әйе. Зилә, шундый сорау, кышны яратасыңмы син? Әйе, бик тә яратам аны кышны, чөнки анда яңа ел бик күңелле миңа була. Шәп, һәм нинди актив уеннар, актив йөрүләр, бәлки анда очрашулар синдә булды, нәрсә син яратасың эшләргә, нәрсә сөйләп китәләсең? Без гаилә белән чаңгыда шуарга яратабыз. Һәр ял көннәрендә без урманга чыгабыз, чаңгыда шуабыз. Ул бик яхшы, үземнең дә гаиләм шундый, шуның өчен бик шатланам андый гаиләләр булганга. Һәм урманда ничә километр йөрисез? Ой, алай ук әйтә алмыйм инде ничә километр, бәлкем, 1-2 круг барыбер дә чыгабыз инде, ничәдә булса анда чыгабыз, күбәйтеп йөрибез. Ярар, күп диеп әйтик. Шәп, Зилә, бик зур рәхмәт сиңа. Сезгә дә рәхмәт. Рәхмәт сезгә карап бетергән өчен. Килегез Татарлар штабына, язылыгыз каналга һәм карагыз безнең яңалыкларны.